Без бергә хәйрия марафоны мөмкинлекләре шикле райондашларыбызга ярдәм йөзеннән оештырыла. Марафонда оешма предприятие коллективлары да, аерым гражданнар да катнашты. Һәркем булдыра алганча ярдәм күрсәтте. Инвалидлар 10 көнлегенә багышланган акция уза. Республика күләм районыбызда дәүләт тарафыннан бик күп ярдәмнәр оештыра, әмма дә ләкин күңел җылысын, игътибарыбызны үзебез бирергә тиеш. Районыбызда инде 10 еллардан артык хәйриячелек хәрәкәте бара. Аңынча да баргандыр билгеле, ләкин менә махсус марафоннар үткәрү юлы белән хәйриячелек хәрәкәте дәвам иттерелә. Менә шушында безнең оешма предприятиедә эшләүчеләр генә түгел, аларның җитәкчеләре генә түгел, аерым гражданнарның да катнашуы җәмгыятьнең җиткерлеккәнлеген күрсәтә дип уйлыйм мин. Марафонда катнаша алмаган райондашларыбыз социаль яклау бүлегенә мөрәҗәгать итә ала. Марафон барышында инвалидларның кул эшләрен сату күргәзмәсе дә эшләде. Сатудан кергән акча мөмкинлекләре шикле гражданнарның үзләренә тапшырылды. Безнең инде класс сәгатьләрдән башлана ул декада. Әлбәттә без инде бүтән елларны әле нәше үзебезнең ветераннар белән очрашулар оештырыйк. Быел инде бу авыррак булгачтан инде без инде күбрәк онлайн форматта сөйләшәбез инде. Нокытларга йөрибез инде, ярдәм итәргә йөрибез. Тимур движениесе безнең туктап тормый беренчедән, икенчедән инде менә без ярминкәләр үткәрәбез шушы көннәрдә. Biz үзебез Бердәм Россия сәяси партиясе исеменнән бүген үз көчебездән килгәнчә шушы авыр хәлдәге ярдәмгә мохтаҗ райондашларыбызга ярдәм итәргә теләп алындык. Шулай ук әле кичәгенә дә без тумыштан инвалид булган үзебезнең авылдашыбыз Алмаз Хайберрахмановка ярдәм күрсәттек. Мондый ярдәм бер генә көнлек булмасын иде, ел дәвамында барсын иде. 10 көнлек кысаларында җәмәгать мунчасы инвалидларга бушлай хезмәт күрсәтә. Кинотеатрда фильмнар бушлай күрсәтелә. Мәктәпләрдә тормыш дәресләре, игелек темасына сыйныф сәгатьләре үтә. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.